Her bölmede bir гаилә мич белән җылыту, урамдагы кыйдан су ташу. Шәһәрдәге беренче 3 катлы йорт турында Людмила Кобызева күп нәрсә сөйли ала. Аны 1928 елны төзи башлыйлар. Кешеләр берничә ел соңрак күченә. Я здесь проживаю с Мин биредә 1964 елдан бирле яшим. Бу фатирны әтиәнем алган иде. Башта барысы да бер кухнядан файдаланган. Йортта 120 гаилә яшәгән. Бу депода тимер юлда эшләүчеләр. Тора-бара алар башка торакларга күченде. Ремонтны бик көттек без. Подрядчы оешма яшәүчеләр фатирларында су белән тәэмин итү һәм канализация челтәрләрен алыштыруны тәмамлаган. Ждали мы этот ремонт. Бу ремонтны көттек, безгә санузелларны ясасыннар иде дип, хәзер әнә алмаштырып киттеләр. Егетләр әйбәт эшли, безнең сүзгә колак салалар, без канәгать. Слушали все, что мы говорили, они... Чиратта йорт түбәсе эшчеләр атламалык системасын урнаштыра башлаган. Профнастил на следующей неделе. Төтен юллары каналларын төзеп бетергәннән соң түбәне профнастил белән ябабыз, срокларга сыйшабыз, график буенча өлгерәбез. Көннәр җылыткач йортның тышкы ягын штукатурка белән сылап, матур итеп буя куячакбыз. Технологияләр үтәлә, шикаят белдерүчеләр юк. Агачтан ясалган баскычлар, биек тар тәрәзәләр йортта хәзер дә сугыш чоры рухы яши төсле. Бейек җиңүнең 75 еллыгын бәйрәм итү елында әлеге йортның капиталь ремонт программасына керүе символик мәгънәгә ия. Биредә яшәүчеләр сүзләренә караганда, 3 һәм 2 подъезд арасында сугыш елларында ипи пешерү цехы урнаша. Биредә пешерелгән тәмле игмәк белән Нурлатка эвакуацияләнгән хәрби госпитальдә дәваланучы яраланган солдатларны сыйлыйлар. Агымдагы елгы капиталь ремонт программасына Экодом идарәче компаниясының 3 йорты да кертелгән. Это дом номер 3 по Перу. Бу завод тыкыргы буенча 3, завод урамы буенча 7 һәм Циолковскийдагы 11 йортлар. Шуларның беренчесе 1974 елда төзелгән. Моңарчы биредә капиталь ремонт булмаган. Подрядчы оешма түбәне яңартты, электр челтәрләрен, су һәм канализация трубаларын алыштырды. Бу көннәрдә фасадны сайдинг белән эшләү эшләренә керешәләр. Электропроводки. Яшәүчеләр башкарылган эшләргә беренче булып ревизия үткәрүчеләр, ремонтны күзәтеп тәкъдимнәрен кертәләр. Бик шатланабыз. Без шушы ремонтны, капитальный ремонтны 45 ел кеттек. 45 ел кеттек. Кашан була, и в конце концов мына хәзер инде бездә бара ремонт капитальный. Малайлар яхшы эшли, Аллага шөкер, бик яхшы эшлиләр. Иртә белән киләләр сәгать 7-гә, кичкә кайтлы эшлиләр. Ел дәвамында Нурлатта 13 күп катлы йорт капиталь ремонтланачак.